Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакайда хәрби диңгез флоты көнен билгеләп уздылар. Еш геологлар бүтін Россия олимпиадасында катнаша. Бөгелмәнең локомотив депосы оешуына 110 ел. Ознакайда хәрби диңгез флоты көнен билгеләп уздылар. Шараны оештыручылар районда эшләп килүче Адмирал клубы активистлары. Диңгезчеләр катнашында узган шара хакында махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Поздравляю вас с Днем военно-морского флота! Тантаналы митинг Жиңу паркында урнашкан монумент янында узды. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, районның хәрби комиссары урынбасары Раушан Юсупов, Адмирал клубы җитәкчесе Дамир Мингазов сәламләделәр. Активист морякларга, юбилярларга истәлек бүләкләр тапшырылды. Бүген арада булмаган якташларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Бүгенге көндә районда 700 моряк исәпләнә. Алар дус һәм бердәм булып, район күләм чараларда актив катнашалар. Приз Альберта Шайхутдинова, турнир по боксу. Без шунда вот выступаем, спонсорлар булып. Бездән инде подароклар, наградалар әзерлибез инде. Хәрби диңгез флоты ветераннары хезмәт иткән елларын искә ала. Кемдер Кара диңгездә булган, кемдер Тын океанда. Тихий океанда хезмәт яз көне бардык, 81 елда, 84 елда яз көне кайттык. Шулай. Хәзер малай бит, Украинада хәзер малай тоже. Менә узаткан ек. Һәр отпуска кайтты, тиздән юлга чыга инде. Действительно, йөрәккә кирип калган бу бәйрәмне көтеп алабыз. Әзерләнәбез. Шулай ук аныклар семьяда әзерләнә, дуслар да әзерләнә. Менә бүген дә бик матур үтте. Бик матур оештырганнар. Рәхмәт барсына да. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә еш геологларның 14-нче бүтін Россия ачык кыр олимпиадасы уза. Анда илебезнең төрле регионыннан һәм Белоруссия, Кыргызстан, Казахстан һәм Үзбәкстаннан килгән 40 команда катнаша. Аларның 4-се республикабыз данын яклый. 7 августка кадәр узачак илкүләм ярышларның ачылыш тантанасында Лина Хәсән шинада булып кайтты. Татарстан Республикасы атказанган артисты илкүләм танылган җырчы Дина Гарипова чыгышы 14-нче бүтән Россия ачык кыр олимпиадасының ачылыш тантанасын башлап җибәрде. Шара бәйрәмчә шул ук вакытта рәсми дә узды. Катнашучыларга беренчеләрдән булып җир асты байлыкларыннан файдалану буенча федераль агентлык җитәкчесе урынбасары Дмитрий Данилин мөрәҗәгать итте. Ул Татарстан геологлары балалар һәм үсмерләр хәрәкәте үсешенә зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Кунакчыл Татарстан җирендә икенче тапкыр әлеге олимпиада узуын аның дәрәҗәле, югары иҗтимагый абруйлы һәм илебез гражданнарын патриотик рухта тәрбияләү буенча дәүләт программасы кысаларында узуын ассызыклады. Хочется пожелать, чтобы вы на этом мероприятии в первую очередь смогли удачно выступить, получить массу положительных эмоций. И, конечно, помните, что компания «Татнефть», двери компании «Татнефть» всегда открыты для вас, талантливых, энергичных, молодых и смелых не только в теории, но и в действиях. Республикабыз геологиясе тарихта эзле. 80 ел элек Татарстанның беренче нефть ятмасы ачыла. 5 ел үткәч 1948 елда бүген дә ватаныбыз сәнәгатен стратегик шимал белән тәэмин итүче илебез разведчикларының горурлыгы Ромашкин ятмасы билгеле була. Друзья, 14-я Всероссийская открытая полевая олимпиада юных геологов объявляется открытой! Яшь геологларның ярышлары балаларда туган төбәкләренә карата мәхәббәт һәм горурлык хисе уята. Бай табигый ресурсларны саклау һәм арттыру өчен җаваплылыкны аңларга ярдәм итә, дип саный оештыручылар. У нас в Пермском крае проходят краевые соревнования. И из них выбирают лучших победителей на краевых соревнованиях и уже едут на российские.
То есть у нас 4 человека из города Кунгур, 2 человека из Губахии и 2 человека из Перми. Я уже познакомилась с многими людьми. Во-первых, это дает людям, собственно, раскрыться. То есть, если люди творческие, если у людей есть интерес, им нужно давать его раскрывать. Во-вторых, ну, собственно, это для общества полезно в целом, создание кадров. Также. Ну и в целом, это интересно, это весело. Людям нужно такое. Команда Чароид, Иркутская область. Кузбасс, Кемеровская область. Команда Геоклуб НК, Кемеровская область. Касып, Кировская область. Татнефть компаниясының Солнечный балалар лагерінде 300-дан артық катнашучы жиылды. Россиядан тыш Казахстан, Өзбекстан, Кыргызстан һәм Белоруссиядан келген яшь геологлар бар. Мисал өчен София Тазиева Татарстанда 2-нче тапкыр. Биредә ул һәр вакыт үзен өйдә кебек рәхәт тоя. Судьи здесь очень компетентны и все грамотно объясняют и рассказывают, как что делать. И если тебе что-то непонятно, конечно же, тебе все могут разъяснить. А так, соревнования очень разнообразные, интересные, творческие в какой-то мере. Хочется сказать слова огромной благодарности организаторам Всероссийской 14-й открытой полевой олимпиады юных геологов. Правда, это самые приятные воспоминания будут с моей школьной жизни. Олимпиадада катнашу геолог һөнәрен практикада тою һәм балаларның сәләтләрен ашу мөмкинлеге. Оештыручылар 14-нче бөтен Россия ачык кыр олимпиадасына килгән балалар киләчәгебезне тәэмин итүче яхшы белгечләр булырлар дип ышана. Әзерлек эшләре бик күптән алып барылды һәм бу әзерлек эшләрендә һәрбер укучы, һәрбер укытучы, һәрбер әтияни, әлбәттә безнең спонсорларыбыз, безнең партнерларыбыз, Татнефть һәм кече нефть компаниялар бик зур өлеш керделәр. Лина Хәсәншина, Дамир Курбанов, Яңалкар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Дорогие друзья, время проведения нашей Олимпиады – это время большого и славного юбилея. 1911 елда Бөгелмә шәһәрендә тимер юл барлыкка килә. Барысы да җирле дворяннар һәм алпавытларның күп еллык үтенечләре аркасында. Шуңа бәйле рәвештә паровозларга хезмәт күрсәтү өчен локомотив депосы да формалаша. Быел аңа 110 ел. Юбилей кичәсе Бөгелмәнең Яшьләр сараенда узды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Монда килгән, моннан киткән. Бөгелмә локомотив депосындагы эшен Михаил Золотухин нәкъ шулай тасвирлый. Биредәге эшне ул слесарь булып башлый. Аннары машинист ярдәмчесе була һәм 11 ел депоны җитәкли. Михаил Золотухин лаеклы ялда. Шуңа карамастан ул әле дә депода. Традицияларны саклап, депо музеен җитәкли. Экспонаты. Организатор это Татьянин Борис Николаевич, председатель правкома, бывший сейчас на пенсии. Значит, это его заслуга. Он собрал экспонаты для музея. То, что было раньше и то, что есть. В основном, конечно, у нас телевизор, значит, с флешкой. Значит, все в электронном виде, он что-то цифровал и так далее. Поэтому комната музея небольшая, значит, но объем цифровой информации очень большой. Можно дня два смотреть. Эксплуатация локомотив депосына быел 110 ел. Бәйрәмгә дежур тормаган һәркем килгән. Залда ветераннар һәм тимер юлчылар. Бәйрәм кичәсен фильм караудан башлап җибәрделәр. Бөгелмәдә тимер юл тарихы 1911 елда 255 метр озынлыктагы Меликес Бөгелмә участогы ачылу белән башлана. Беренче поезд белән килгән 200 тимер юлчы беренче эш итеп вакытлыча агач депо төзегәннәр. Анда паровозларны рейсларга әзерләгәннәр һәм ремонтлаганнар. Бу эш бүгенге көндә дә дәвам итә. Депо на сегодняшний день отмечает 110 лет. Коллектив депо составляет 461 человек. Из них 394 это локомотивные бригады, то есть машинисты и помощники машиниста. Соответственно, почему собрались? Ну, у депо достаточно много традиций. Есть что отметить, есть подвести какие-то итоги прошедших этих 110 лет. Локомотив депосының юбилейына багышланган кичәдә ветераннарны билгеләп үттеләр. Алдынгыларга рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары тапшырдылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Бәйрәм бер вакытта да артык булмый, бигрәк тә авыл кешесенә. Традицион рәвештә Нәдер авыл җирлегендә урам бәйрәме оештырылды. Бәйрәмгә авыл халкы урамнарны, ишегалларны тәртипкә китереп, коймаларны, капкаларны чиккән сөлгеләр белән бизәп алдан әзерләнә. Бәйрәм узачак урам җирәбә ярдәмендә билгеләнә. Быел пионер урамы җиңде.
Birgeleşip aralaşu, көңіл ашу mümkünlüğü tudu. Barığızga da birden bulup, күршілер bilen dostane yaşırga nasip bulsun. Bu халык инициативасы буенча оештырылган чара 2006 елдан башлап Нәдер авылының урамнарында узучы гадәти бәйрәм. Быел ул Пионер урамында яшәүчеләр өчен үткәрелде. Тарихка күз салсак, безнең 1944 елда авылыбызда 2400-дан артык кеше яшәгән. Менә алар инде ул дәврдә бит инде телевизорда, телефонда, башка төрле чараларда булмаган. Һәм инде алар менә үз күңелләрен менә шушылай урам бәйрәмнәрендә җыелып үткәрә торган булганнар. Менә шуны без дә инде хәзер буыннан буынга киләчәк балаларга, оныкларга шушылай эстафета буларак инде тапшырырга дип, шушы бәйрәмне без оештырабыз һәм дәвам итәбез. Bir урамда бер-берсен белеп үскән кешеләр җылы атмосферада очраштылар. Кайберләре дистә еллар күрешмәгәннәр һәм алар бер-берсе белән бик шатланып аралаштылар. Җәйге матур көннәрне истә калдырырлык итеп, дуслар, туганнар, күршеләр белән күрешү өчен бер сәбәп бит ул, ди авыл халкы. Сабан туйлар үткәштән, әзрәк җәйге эшләр кимегәштән, халыкны менә шулай итеп бер урамга табигатькә җыеп бәйрәм иттерәбез. Барысы да җыелып киләләр инде, кем күчтәнәш белән, кем матди ярдәм белән, менә шулай итеп балаларга уеннар оештырабыз. Биредә уртак дога да кылынды. Халык бер гаилә сыман, беркемдә ялындырмый, уеннарда да актив катнаша. Бердәм бәйрәм кунакларыннан күп җылы сүзләр яңгырады. Туган як турындагы шигырьләр, җырлар аеруча күңелләргә үтеп кирлек булды. Бүгінгі шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.